Исен, сіз тұрдан тұры эфирді Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Қолы көшенің ойлы мұхиткан WorldSkills-қа әзірлік. Рустам Минехановтың Мәскәудегі сәфәрі қоқында Нияз Рахман. Татарстанда янгыннар саны кими, ә өлім шырақлары келесін шарта. Было только очень сильное задымление. Қадаттан тұшқаларыны бұлдырмау үшін келешектен менде алымнар білен шешеклер. Толырақ Руслан Сынгынов. Шаналарда түгіл, ә велосипедларда. Яңа ел білен! Бүгін әлметте қышбабайлар білен үзіншелікле акциызды. Оны Филиза Ахамедулинада көрді. Тұрақ сәйсеті қам ұңайлы мұхит бойынша Россияда яңа программа бұлаша қаны түзуді татарстанлыларда қатнаша ала. 5 еллік план хақында бүгін Мәскәуде сөйлештілер. Елінің дәулет совет отырышында қола ипотека шәхәр мұхитінде жер мәселелері үлішілі бақша кіртіп олданушылар хақында фикір алыштылар. Анда президент Рустам Минеханов қатнашты. Ол бүгін WorldSkills ұздыру бойынша үкіметте де болды. Бұлар хақында Нияз Рахман. Россияда тұрақ саясаты бойынша үлкілен проект ұшланашақ Владимир Путин құшуы бойынша 16 үші түркім ұйыштырыла, онда губернаторлар, білгішілер, министрлар кірі. Рустам Минеханович тәкшілігінде бүгін бірінші ұтырыш ұзды әлігі үші түркім 2024 жылға қадар елде тұрақ мәселелерін оңайышы мұхитін бұлдыру үстінде әшілейшек. Бұл мәселеде Татарстанның тәжірибесі зор. Біз енді 3 жыл дауамында һәрбір районда парк скверлар түзіктендіребіз. Қатнашушылар тәкдимнер һәм юлламаларын Дәулет Советы президиумына жеткірерге тиеш. У нас есть список, я не буду сейчас перечислять ваши решения. Үші түркімнің мақсаты 5 жыл ішінде 120 миллион квадрат метр тұрақ тұзу мәселесін шешу. Бұл проект елде 5 миллион кішіні фатырлы етешек. Комплексное развитие инженерной, транспортной и социальной инфраструктуры, а также эффективное использование земель в целях массового жилищного строительства. Совершенствование, третье, механизм финансирования жилищного строительства, четвертое, модернизации строительной отрасли и повышение качества индустриального жилищного строительства. Мы с вами знаем о том, что были... Без аварии халинда болған йортлардан иске фатырлар олып, аннары яңасына дауа қылу шырақлары хоқында білебіз. Хазір біз бұт түзетмелеріні қорайбыз, хаманы тұрақ кодексіна һәм законларға кіртірге жинабыз. Шулайық бүгін Россия хүкіметінде 2019 жылда Қазанда WorldSkills бойынша дүния чемпионатын ұйыштыру комитеті отырышы ұзды. Күн қодағында түп темалар ол финанс, қорқыншызлық, волонтерлар, сәнғат һәм әзірлік мәселелері. Отырыштың федерал дәрежеде озуы шырақлы түгіл бәйгеге дүнияның 60 жылынан 1600 қатнашушы келе, ярышылар 200 мыңнан артық халықны жәлеп етер деп күтілі. Мәскәудан Нияз Рахман, Дина Ғазалиева, Матвей Шинкаренко, Александр Ярошов, Марат Закиров, Яңа ғасыр каналы. Үші қынерлер чемпионатында именлікті тәпмін ету мәселесі ғадәттен тұшқайлар министерлығына да үкләне, футбол уақытындағы көбік тұныш етіп оздыру үстіндәшілерге керек. Бүгін бұл бұрышына оларға премьер-министр Алексей Песошин қойды. Қазанда министерлықтың еллі коллегесі өтті. 22 июнь зайдаги тұрақ йыртта газ баллоны шартлы 2 кіші үлә, 8-і имгене. Бұл бұйылының ең көп зиян кетірген фажиғасы. Ғумен алғанда андилар 2018-де азырақ бола. Министрлікта ең қорқыныш ғадәттен тыш хәл бұйыл янғын икенін тағын бір қат дәлелледілер. Татарстанда янғынлар саны кимуге барса да, керісінше өлім ұшырақлары арта. Мисал үшін, озған ел қызыл әте 130 кішінің ғұмырын алып кетсе, енді бұйыл бұсан 137-ге жете. Соңғы шырақларының бірсі Душанбы Қазанның дәрвишлер вистесіндегі янғында 3 кіші өле, бірсі сабы. Фажиғалар көбірек те болырға мүмкін еді дилер. Әгер де Татарстанда фатирларға янғынны кесету жайланмалары орнаштырылмаса, лекин бұл үшке бармақ аша қараушы районлар да бар. Яңа шишме, Петрес, Соба, Әлки, Нұрлат районларын оңай үш көрсеткішлері білен белгілеп өтесім келе. Биіктау, Әлки, Минзеле, Юғарыстан, Опас районларында әлі ішлесе де ішлесе. Оларның нинди хаталар жібергенін біз ұшырашып сөйлештік. Сразу же я моментально сюда приехала. Ұялық һәм иғтибарлықта кіші ғұмырын сақлап қалырға ярдәм ите. Юғарыстан районының Куралова ауылында 27 март күні от көз шығап, бүтін йұртыны түтін қаплаған болса да, көршілері Лидия Каткова қорқып қалмай, оттан 10 ящик балан алып шыға. Утром к 7 часам рабочие пошли на завод. Ерте білен ішшілер заводқа кетті. Шында бірсі йұрттан түтін шыққанын көрген. Мина хабар еттілер. Егіріп келдім де баланы үйден алып шықтым. Бүгін Лидия Каткова көбік башқаларының ғұмырын сақлап қалған кішілеріні бөлекледілер. Алар балық бестесі Әгіржі хам Апастан.
Республикада 8-нче ел рәттән урманнарда янгын шыкмый, кеше тормышына куркыныч тудырган су басуларда булмый. Әмнә елга күлләрдә 96 кеше суга батып үлә. Бу узган елгыдан күбрәк. Те пороговые значения, которые стоят в стратегии 2030, они выполняются, но тем не менее нужно жестко смотреть за тем, чтобы не было год от года роста количества погибших и травмированных. Гадаттан тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренең тырышлыгы белән футбол буенча дөнья чемпионаты тыныч уза. Алексей Песошин Казанда үтәчәк WorldSkill чемпионатыда тарихка бишле билгесе белән кереп калырга тиеш дип белдерде. Руслан Зындинов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстанлылар үзләрен ничек хис итә, теге яки бу вакыйгаларга карашлары нинди һәм бу яңалыклар вәзгыяттә ничек чагыла? Моны социологлар өйрәнгән. Бүген КФУда узган белгечләр советы утырышында яңа саннарны игълан иттеләр. 80% кеше республикадагы хәлләрдән канәгать, сораштыручыларның 33% вәзгыят яхшыра, ә 32% үзгәрми дип җавап кайтарган. Аның каравы Владимир Путинның рейтингы 20%-ка төшкән. Бу пенсия һәм НДС реформасы белән бәйле икән. Ел дәвамында белгечләр 20 социологик тикшеренү үткәрелгән, әйтик, милләтара мөнәсәбәтләр холокнул 60% уңай бәйли. Рейтинг президента где-то порядка 20% потерял. Россия президента рейтинга 20% хатышты. Бу пенсия реформасы белән бәйле. Сайлау вакытында Владимир Путинның рейтинга 80% булса, хәзер исә 60%. Ләкин бу да зур саннар. Сильно ударилось вот это изменение пенсионного законодательства. Пенсия реформасы зур йогынты ясады Татарстанда. Халыкның күпчелеге моңа каршы иде. Белгечләр һәм иҗтимагый палата зур эш эшләде. Хәзер без башка төбәкләр белән чагыштырганда яхшырак күрсәткечләр күрсәтәбез. Россиянең бөек исемнәре үлемсез полк проектлары Россия президенты сайлавы. Бүген Татарстанның иҗтимагый палатасы 2018 елгы эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Киләсе елга планнар да зурдан. Узып баручы ел палата катнашындагы нинди зур чаралар белән истә калачак? Рәни Абдрахманова тулырак. Аэропорт столицы Татарстана будет переименован в честь поэта Габдулы Тукая. Россиянең бөек исемнәре быел иҗтимагый палата катнашкан иң зур проектларның берсе. Иҗтимагый палатаның төп максаты иде күбрәк кешене тәлеп итергә. Шушы проектка сайлауда катнашырга, таушын бирергә һәм башка. Таушыны быел халык Россия президентын сайлаганда да бирде. Ә бу төбәкләрдәге иҗтимагый оешмаларга яңа вазифа өстәде. Агымдагы елда Татарстан иҗтимагый палатасы катнашындагы иң зур чараларның берсе ул Россия президентының сайлау алды кампаниясе. Сайлауларда быел беренче тапкыр күзәтүчеләр булып, республиканың коммерцияле булмаган оешмаларыннан 3000-нән артык вәкил катнашты. Олар күзәтүче генә түгел иде. Шул рәвешле палата сайлауның гаделлеген күзәтте. Тагын бер мөһим юнәлеш коммерцияле булмаган оешмалар белән эшләү. Алар бездә 6000-гә якын. Помогать с точки зрения привлечения грантов. Беренчедән палата коммерциядә булмаган оешмалар грантлар отсын өчен ярдәм итәргә тиеш. Икенче яктан һәр кешегә шушы хезмәт оешмага кушыла алуын аңлатырга да бурычлы. Без авылда иң матур ишек алды дигән проект буенча да грант алуга ирешәлдек. Һәм тагын берсен әйтеп үтәргә кирәк. Яшьләр, балалар арасында безнең ирекле берләшмәләр барлыкка килде. Аларның максаты инде игелек уят йөрәкләрдә дип атала. Если говорить о нашем успехе, Россия дәрәҗәсендәге уңышларыбыз турында сөйләсәк, без ярдәм алуга грантлар бирү буенча 3-нче урында. Безнең иҗтимагый берләшмәләр тиешле грантларын алды. Моннан тыш, гражданлык җәмгыяте институтын үстерүгә керткән өлеше өчен Татарстан президенты премияләре бирелде. Бу зур бәя. Моннан тыш, быел палата 4 министрлыкның эшен оештыра һәм бәяли торган проектта актив катнашты. Алар татарстанлылардан тәкъдимнәр җыйды, белгечләр белән берлектә иң мөһимнәрен сайлап алып, яңа елдагы эш программасына кертте. Бу яслеләрнең санын арттыру, мәктәпләрдә иминлекне тәэмин итү, табибларга чиратны киметү. Рәни Абдрахманова, Андрей Тальцев, Яңа гасыр каналы. Бер яхшылык мең бәләдән коткарыр ди халык. Казанда яшәүче 13 кеше җыелы бер вагон сатып алалар. Һәм аны йир-җирсез кешеләр приютына тапшыралар. Мондый урын Казаны колхоз базары янында урнашкан. Көн саен йоклар урын, аш-су, кием-салым эзләп бергә 100 кеше килә. Ни өчен табип, төзүче, юристлар аларга ярдәм итәргә алына? Алия Хәйрәдинова белеп кайтты. Елена Минхужина – күз табибы, хирург. Көненә 3-4 операция ясый. Бу хөнәрне юктан сайламадым, ди. Кешеләргә булышып яшисе килә аның. Киң күңелле булуы йортсыз калганнарга ярдәм итәргә итәрә дә. Елена чираттагы пациентын караган арада йорт-җирсезләр приюты ишек алдында сукбайлар өчен яңа вагон куйдылар.
Ничто кумулим тарт, тирак тарт, мен қоса енді біз өзіміздің мүмкіндіктерден пайдаланып, кішкене ме, зор ма, ішлер-ішлерге тиеш, һәм енді шу яхшылық ішлерге тиеш. Илина кебекләр 13 кеше булып чыга, төзүче, эшмәкәр, табип һәм юристлар. Һәр кайсының үз тормышы һәм эше, шулай да хәйрия эшендә вакыт табалар, 100 мең сум акча җыялар. Познакомил своих друзей. Мин бу ярдәм проекты турында дусларыма да сөйләдем. Без бергә җыелып, йоклар өчен вагон алдык. Иртәгәдән үк анда кунып яши башларга була. Әлеге приютта ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым вагоннар куелган. Һәрберсендә 8-әр ятак, хәтта телевизор да бар. Камил Йосыпов монда беренче көннән үк яши. Тәртип өчен ул җаваплы. Мин үзем моракшым, хәзер тамак тормыйм. А тамак тортамы да бераз. Так, шутить. Ашсу остасы Гүлшат көн сайын 150 кешелек ризық әзірлей. Мында қойнар ашқына түгіл керекле үз киімінде тауып бұла шалбарлар, пәлтелер, аяқ киімлер, әйінде ең зор ұқтияш балалар киіміне. Исерек келеш мында күру тұйыла тәртіпні 8 видео күзәту камерасы аша күзәтәләр, һәм иң мұхимы мында яшәүшілер кішіше мінәсәбәт үшін ұйыштырушыларға мін рәхмәтле. Алия Хайрдинова, Данил Филатов, ТНВ, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда вакытлы матбуатка язылырга 4 көн вакыт калды. Бүген Республика клиник хастаханәсендә ятучыларга шундый мөмкинлек булдырдылар. Мондый чара елга 2 тапкыр үткәрелә. Теләге булганнар республикада нәшер ителүче теләсә кайсы басмага языла алды. Халыкка рус һәм татар телләрендә 12 газета һәм журнал тәкъдим ителде. Республика клиник хастаханәсе коллективы картлар йортында тәрбияләнүчеләр һәм ветераннарга бүләк итеп матбуатка язылды. Газетаны кулга алгачтан, аның типография краскасы исе килеп турудан, аны кул белән тоткачтан, гел башка төрле үзеңне хис итәсең. Мин шаккаттым әле монда. Мин больницада ятам ишендә. Төстә малайлар менә әйттеләр дә шулай-шулай дип. Бер яктан бик җайлы инде ул. Казанда Таткульт Лаб бара, яғни күй язу анышкерту лабораториясы бу. Бу Татарстанда музыка юнәлеше буенча ойыштырылған бірінші проект. Изден орты кіші ғориза бире 15-ін сойла балалар. Хәр музыка білгіші өзіне еш композитор, шағыр хәм аранжировка ясаушыны сойлы. Үш кішіден тұрған команда заманша татар жыры ижат итерге тиеш. Илнас Тархановның командасы бу яңа җырлар иҗат итәләр. Асу Сыңғатуллина белеме буенча композитор, үзен әлеге проектта яңа юнәлеш буенча сынап карарга тели. Татар интонациялы белән нигезләнгән, анда без думрада бераз уйнадык, җырладык, шундый атмосфера ясадык инде. Олар Таткульт Лаб лабораториясында катнаша, эш тема тәкъдим ителә. Борынгы татар халык җырларына, классиклар әсәрләренә нигезләнеп, заманча көй язарга һәм балалар өчен гадәти булмаган әсәр иҗат итәргә. Когда очень много талантливых людей собирается на площадке, это всегда очень здорово. Бүгенге очрашу үзенчәлекле, катнашучылар сорауларын мәдәният министрына юллый. Татар төркемнәренең заманча әсәрләрен киң тамашачыга ничек җиткергә? Кешенең теләкләре бар, әмма алар белмиләр ничек мәсәлән төркемне оештыруга. Безгә күп инде ничәмә ел кеше килә, алар җырлар яза, без аларны чыгарабыз мин Татарстан яшәмгә, әмма алар кайда югалалар. Айваз Садыров поп-музыка өлкәсендә үзгәреш юк. Эстрада 2018 елны бернинди яңалыксыз уздырып җибәрде ди. Күп мәдәр вакытында зур үзгәрешләр булмаса, вакыт үзе, замана үзе ниндидер булса кискен үзгәрешләр таләп итә. Һәм безгә шуннан да шундый тискен үзгәрешләр кирәк. Таткульт Лаб лабораториясе төрле өлкәләрдә эшләүче яш профессионалларны берләштерү һәм шул ук вакытта татар музыкасының абруен күтәрүдә зур ярдәм булыр дип ышана оештыручылар. Лабораторияда катнашучыларның иҗат җимешләрен 25 декабрь көнне Соль барында тыңлап булачак, биредә махсус кунак Айгүл чыгышы да көтелә. Чулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Иске Казанга яңа тәрәзә 2 метрлы сәнгат объекты бүген башкаланың Иске Татар бистәсенә куелды. Каюм Насыри урамындагы корылманы туристлар үз итәр дип ышаналар. Милли бизәкләр белән агачтан кырып ясалган тәрәзә йөзлеген ай ярым эшлиләр. Ул авыл өйләрен хәтерләтә. Башка агач эшләнмәләрдән шунысы белән аерыла 50 елсыз төзекләндерәсе булмаячак икән. Хорошо, что здесь сохранились памятники архитектуры, и мы можем... Хазыр инде біз бу майданнарда кола яғынтысы болуын әләне сизмейбіз. Қойым Насыри урамында да архитектура истәлекләре сақланып қалды. Татар бистәсе бүгін бізнің ғырурлық, шулық уақытта ал башқалабызның үйрәге боларақ та қабыл етілі. Шанам, бұл арт объекті біз, бізнің қазаналар үшін, хәм туристлар үшін, ең мотор орын хәм арт объект болып тұр. Син бит минем бер генә мәлеге минутларда Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында шул исемендәге спектакль бара. 1997 елда сәхнәләштерелеп, 13 ел буенча тулы заллар җыйган әлеге әсәр бүген кабат сәхнәгә кайтты. Пьеса авторы, режиссеры
РСФСР-ның һәм Татарстанның халык артисты Исламия Махмутова. Ул бүген 75 яшьлек юбилейін белгіләп үтә. 8 йыл уйналмай торғаннан соң «Сен бит минем» бергенәм спектаклінің яңадан сәхнәгә кайтуы зор бүләк ди. Аллаға шүкір, 55 йыл эшләү дәверендә нәрсәдер эшләгәнмен шикелле дип горурлана алам. Чөнки теге тамашачының хөрмәте, тамашачының яратуы ул минем хезмәтемә бәя бирү. Велосипедка атланған қыш бабай күресін келсе, әлмәткә кел. Бүгін алар шушында жиылып велосипедта ярышты. Тамашачыларға мандарин өләштіләр. Не үшін бабайлар шанадан тәгәрмәшле транспортқа күшіп отырасың? Өзләрінен Филизә Хәмидуллина сұрады. Бұл қыш бабай велосипедта кішкенеден жүруге ярата. Әлмәттә қыш бабайлар парады турында ишетуге бирегә Устюктан ук килә. Кешеләрнең кәйфләрен күтәрергә, чөнки яңа ел тизен килә. Шундай атмосфера ясарга чыктык инде бүтән бездә. Без үзебезгә бәйрәмдә ашыйбыз. Һәм икенче шәһәргә. Алар әлмәттә очраклы гына түгел. Кемдер буланнарда очкычта яки җәяү килгән. Бүген исә велосипедка күчеп утырганнар. Монда ул иң кулай транспорт. Әлмәт велоюллар озынлыгы буенча Россиядә 3-нче урында. Велоузышларны биредә җәен генә түгел, кышын да уздыралар. Бу елны инде без 3-нче тапкыр кыш бабайлар велозаезды үткәрәбез. Һәм инде ул балаларга яңа ел кайфы ясар өчен, кешеләргә яңа ел кайфы ясар өчен арналган. Шарага 30-дан артык кыш бабай кушылды. 10 чакрымнан артык юлны узды алар. Мондый үзенчәлекле шара гыйнварда тагын бер тапкыр кабатланачак. Әйбәт шеф! Әйбәт, бик кызык булды. Неожиданный сюрприз. Яшьләр өчен бик кызык нәрсә. Шәһәрне бүген кыш бабайлар басып алды. Кая карама, менә шулай шаналарда түгел, ә велосипедларда йөрүче кыш бабайларны очратасың. Иң мөһиме алар һәркемгә күңелле, күтәренке кәйеф бүләк итә. Яңа ел белән! Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа ғасыр каналы. Әлеге сағатка шундай яңалыклар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмәт көтә. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Новогоднее предложение от «Канавто». Ваша новая «Лада» в декабре от 369 900 рублей с выгодой до 155 000 рублей, либо в кредит от 75 рублей в день. «Канавто», Сибирский тракт, 48. Новогодний сказочный бал по мотивам балета «Щелкунчик». 31 декабря рестораны «Панорама» и «Каравелла». Подробности по телефону 526-56-56. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан-2019». Кастинг 23 декабря в торговом центре «Мега». Приглашаются девушки от 14 до 23 лет. Телефон дирекции 29-555-49. Ресторан «Дом татарской кулинарии» рад поздравить вас с новогодними праздниками и представить обновленное меню. Ждем вас ежедневно на Баумана 31/12. Приходите на новогоднюю сказку «Лукоморье» 4 и 5 января во дворец спорта. А теперь гунгель, айвит, либридер. Смягчает, увлажняет. А теперь руки, крем для рук, айвит, либридер. Надежно защищает, мое лицо сияет. Крем, айвит, либридер, на лице витаминами питает. Центр интегративной психотерапии «Эра». Профессиональная наркология. Анонимно, круглосуточно. Улица Закиева, 4. Телефон 265-99-11. В компании «Скрин» распродажа жалюзи. 245-15-05. Только до 10 января. Лечение катаракты 29 900 рублей. Клиника «Кузлер». 295-94-40. Белкада шок каткыш көннәр. Шәшкетон 57 мең, мутон 7 мең, койрытон 25 мең. Белка Татарстан 7. Гүзәл Уразова сезне туган көненә чакыра. 8 январ пирамида концертлар залында кызу булачак. Юбилярны котларга дуслары Фирдус Тямаев, Ришат Тухватуллин, Илсия Бадретдинова, әлбәттә Илдар Хакимов һәм башкалар киләчәк. Билетлар шәһәр кассаларында 0+. Ришат Тухватуллин үзенең өр-яңа 30 төтен дигән концерт программасы белән сезнең төбәктә 10 январ Яшел Үзән, 11 Казан Юдина, 12 Казан Мирный, 13 Балык Бистәсе, 14 Лаеш, 21, 22, 23 Арча, 24, 25 Кукмара, 28, 29 Байлар Сабасы, 30, 31 Балтач, Ешикева 6+. Халыкка дәрс гыйбрәттер театр, күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка нурга итә, кире юлга җибәрми, уңга итә. Абдулла Тукай, 2019 ел, Россиядә театр елы.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң, Daniel Master компаниясы сезне якынлашып килүче яңа ел белән котлый һәм шул уңайдан аш бүлмәсенә 20% ташлама бүләк итә. Казан Востани урамы 23-нче йорт адресы буенча рәхим итегез. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын шығышта алмашынышан болатлы хава, урыны белән кар явашак. Шинбе ертәсе яуын түшімлі һәм салқын болады фаразлы синаптиклар. Күндіз оязғанда 22 градусқа қадар жетен. Түн якын шығышта температура 15 градус. Отарыстанның түн яғы әгірже Мензеле Менделеевский дашылы оқталған жел һәм біраз кар яуы күтілі. Якшамбы күні дә циклон тәсірінде температура көтәріле, жел күшәйе, яуын түшімлер орта. Түн якын батыш, орша көкмара болташта болытлы һәм карлы хава тұрышы вәғдайды синаптиклар. Күн якын батыш, Болғар, Буаш, Ипрәлдә яуын түшімлер күтілі. Температура 12 градус. Татарстанның үзәк районнары Шистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы һәм карлы булачак. 13 градусқа қадар салқын. Қояш та тапсыз болмай, ләкин ул яқтыртырға ұнытмы дей халық әйтімдәрі. Бізді һәр күні бізді дұрыс етіп башлап, хәйірлі етіп тәмамлық. Жылай ұқсызның иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Хава тұрышы шығарылышының иғанешесі Фарымты клиникасы. Термекс Израиль аппаратында ауыртусыз һәм операциясыз аденома білен простатитіні дәуалайлар. Білішмәлер үшін телефон 292-66-77. Клиника ФармТ. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77. Новый год – время, когда сбываются самые заветные мечты. Только в декабре потребительский кооператив «Семейная копилка» дарит пайщикам сертификаты на отдых в санатории. Программа «Тариф новогодний». 18% годовых сроком на 12 месяцев. Подробности по телефону 843-239-17-36. Улица Чистопольская, 55. Хава тұрышы шығарылышының иғанешесі семейная копилка қуланышы кооператива. Уақыт бара кірмегіз орта. Сізіні Қозан шәһәр Чистопольский 55-ші йорт адресі бойынша күтіп қолалар. Телефон 239-17-36. Бош қалабыз Қозанда қор явашақ. Температура 12 градусқа қадар. Түн якын шығыштан талған жел. Атмосфера басымы тірекіміш бағанасының 767 мм тәшкелейді. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 87%. Күндізгі сағатларда магнит дауылы күтілі. Сәлеметтігізін сақлағыз. Шылай ұқсызның иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Доктор Ос медицина үзәгі операциясыз һәм протезсіз ұмыртқа бағанасы һәм буынар білен болған проблемаларыны хәл етуде ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз ішінің ұсталары сізге тулы қанлы тұрмышқа қайтырға болышырлар. Артрит, артроз, бусер, операция. Туктағыз, кескен шаралар қолланмағыз. Умыртқа бағанасы, буынлар ауырса, доктор Ост клиникасы білгішлеріне мұрежат етігіз. Мұнда тірі хәрекет аппаратының инқотлаулы ауырларын ауыртусыз һәм операциясыз дауалайлар. Сәлеметлігіңіз үшін тәжірибелі табиблар командасы жауап бере. Заманша медицина жиһаздары білен дауалау һәм комплекслы иғтибар қоралған. Бізге келегіз, бірде сәлемет һәм тулы тұрмышқа қойтырға бик жеңіл болуына ашанырсыз.